Баршагызга да кайнар сәлем. ТМТV каналында музыкаль биекле хит парады һәм мин Ранил Нуриев сезнең белән янәдән күрешүемә бик шатмын. Тиздән безнең башкалабызда зур вакыйга 12нче халыкара мөселман кинофестивале узачак. 5 сентябрьдән 11 сентябрьгә кадәр дөньяның талантлы режиссерлары башкалабызга җыелып, иҗат җимешләрен халык хөкеменә тәкъдим итәчәк. Шул тантаналы вакыйга уңаеннан без бүген тапшыруыбызда кино темасына сөйләшергә булдык. Татар эстрадасының популяр артистлары нинди кино карарга ярата? Аларның фикере буенча Татарстанда кинематограф дигән төшенчә бармы? Бу сорауларга җаваплар алдагы минутларда. Инде тапшыруыбызның урыннарын да билгеләргә вакыт җитте. Хит парадыбызның 10нчы баскычында җырчы Эльвина. Кызганыч, ләкин әлеге факт җырчы хит парадыбыздан төшеп кала дигәнне аңлата. Эльвина белән сау булашабыз һәм аның җырын тапшыру кысаларында соңгы тапкыр тыңлап узабыз. Хыянат камчысы, сөюнең каршысы, әйләнде мәхәббәт карабы. Яшәвем язларсыз, кишләрем назларсыз, ялгызлык шәшемне тарады. Таңнарым аталмай, төннәрем үталмай, җилләргә таралды мәхәббәт. Тәннәрем ышыды, ни булды төшендер, нишләтте син мине хыянат. Таңнарым аталмай, төннәрем үталмай, җилләргә таралды мәхәббәт. Тәннәрем ышыды, ни булды төшендер, нишләтте син мине хыянат. Хәзер дуслар, музыкаль биеклек хит парадына өр-яңа резидент аяк баса. Кем бүгенге көннән биеклек өчен көрәшне башлый? Хит парадыбызның резидентлары өчен ул нинди конкурент? Җавап экраннарда. Шешелерime bağlı büttü yaz ile, biz kavuşkanlar günlerde yaz idi. Devge bülek şeşekler beylemleri, başlarımın şu şaq eğlengenleri. Devge bülek şeşekler beylemleri, başlarımın şu şaq eğlengenleri. Taşı sular kağadılgın, kaytarıp yarlarına, kaytardın mini mehabbet bəxtli yazılarıma. Yeşik canım bu hislerini yazlara sayın yamardı. Yeşik ömrünü yaz edip yaratılıp yaratıp. Yeşik ömrünü yaz edip yaratılıp yaratıp. Siz geldik sayrı kışlar tallarda, paralap sayrar üçün tuğan alarda. Biz birge biz şuna yaptık anlarda, yaratabız şuna mattır yazlarda. Biz birge biz şuna yaptık anlarda, yaratabız şuna mattır yazlarda.
Яши гомерне язитып яратылып яратып Яши гомерне язитып яратылып яратып Yazlar yaz ikenini görmedim Sensiz nazlar naz ikenini bilmedim Benim yazım sen ikensin sen gene Senin yazın men ikenmin men gene Benim yazım sen ikensin sen gene Senin yazın men ikenmin men gene Taşı sular kağadulukım Kaytarıp yarlarına Kaytardın minin mehebet Bekhtli yazılarıma Yeşik canım bu hislerini Yazlara sayın yanardı Yeşik ömrünü yazıp yaradı yaratıp Yeşil ömrünü yazıp yaratılıp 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 yaratıp Хит парадыбызның 9-нчы урынында Зәйнәп Фәрхетдинова. Узган атнада 8-нчы урында булган Зәйнәп ханым бүген тагын бер позицияны биреште. Эстрадабызның йөзе каршы алдагы тапшыруларда лидерлар рәтенә менер дигән ышанычта калабыз һәм аның белән бергә авыл хатирәләренә чумабыз. Yokka koydum elimine Sağındırgan şiddet gül yürü Hatireler uyan kardı kırıktan Ballaşağım şığa Işıklar hama şul iken Kırşılarga selam birim lisem Kimler isen kimler yol iken İzlerimni saklayıp bu yılları Bu sıkmaktan urdet baskıdım Eremede bürüngenler ezdim
Малларга басып кер юдым. Иянекелер аман шул игәнләр. Кышытаннар аман шул икән. Күршеләргә сәлам бирим дисәм, кемнәр исән, кемнәр юк икән. И түрендә мин утырткан сирин, серен саклый башка берәүне. Якыннарым мине юксыналар, киялеге читтә йөрүне. Иянекеләр һаман шул икәнләр. Кышыкканнар һаман шул икән. Күршеләргә сәлам бирим дисәм, кемнәр исән, кемнәр юк икән. Туган якка кайттым әле менә, урамнардан катка турадым. Бала чагым йөрде арттан калмый, авыл хәтеренә уралып. Иянекеләр һаман шул икәнләр. Кышытканнар һаман шул икән. Күршеләргә сәлам бирим дисәм, кемнәр исән, кемнәр юк икән. Күршеләргә сәлам бирим дисәм, кемнәр исән, кемнәр юк икән. Кемнәр исән, кемнәр юк икән. Кемнәр исән, кемнәр юк икән. Узган атнада премьера булып килеп кергән Илназ Гарипов музыкаль биеклеккә юлын 8-нче баскычтан башлый. Исегезгә төшерәм, дуслар, Илназ безнең хит-парадта инде катнашканы бар, ләкин тиз арада ул төшеп калды. Җырчының хит-парадка әйләнеп кайтуы уңышлы булсын һәм киләчәктә лидерлар рәтенә җитсен дигән теләктә калабыз һәм аның «Яратам бетте китте» дип исемләнгән җырын сезгә тәкъдим итәбез. Deyip sırama Öşrattım da yarattım Sina aşık bulganımna Sizmişi de kolganma Nişikene tırırsam da Seni unuta olmadım Hazırımda sensiz yaşayıp Olmağımda anladım Sen benim sonunda tutalışım Yürek seni uzakta Niye şimdi hep sırama Yaratam bete gitti Sen benim sonunda tutalışım Yürek seni uzakta Niye şimdi hep sırama Yaratam bete gitti
Берер хәбәр килсә әгәр син яшәгән тарафта яхшы кәеф белән тулып кызарып ата һәр таң ничек кенә тырышсам да сине оныта алмадым хәзер инде синсез яши алмавымны аңладым син минем соңгы тукталышым йөрәк сине үз итте ни өчен диеп сорама яратам бетә китте син минем соңгы тукталышым йөрәк сине үз итте ни өчен диеп сорама яратам бетә китте Син минем соңгы тукталышым йөрәк сине үз итте ни өчен диеп сорама яратам бетә китте Син минем соңгы тукталышым йөрәк сине үз итте ни өчен диеп сорама яратам бетә китте Син минем соңгы тукталышым йөрәк сине үз итте ни өчен диеп сорама яратам бетә китте сорама яратам бетә китте Бала чакта Бразил сериалларын яратып караган Лейсән Гимаева үсә төшкәч тә иностран киноларына карата мәхәббәтен җуймаган. Рәсәй кинематографына килгәндә ул күбрәк классик киноларга өстенлек бирә. Соңгы караган кинолардан аны Оскар статуэткасына ия булган «Дети небес» дигән кино битараф калдырмаган. Әлеге киноның сюжеты хәерче балалар темасына бәйләнгән. Миңа калса, мондый кинолар бары тик ваемсыз кешеләрне генә күңеленә үтеп керә алмый дип комментарийлар бирде Лейсән Гимаева. Сөюнең нурлысын, татлысын, жылысын, тик синең қойныңда татыдым. Тормышым түгәрәк, мин анда күбәләк, син шәшкәм гөлемнең алтыны. Иңеңә сарылам, сағыштан арынам, ышығым әйірмә буранда. Yanadыр ялдыра, күннән күн яктыра, мәхәббәт йылдызым
Бар иткән барым син, гомерлек ярым син, табылган зиннәтле табышым. Язларым булгансың, наз булып тулгансың, син минең сөюле язмышым. Авырлык килгәндә, башымны игәндә, тоямын янымда терәгем. Күңелдән уелмас, җанымнан җуелмас, күкеләрнең син алып бүләгем. Бар иткән барым син, гомерлек ярым син, табылган зиннәтле табышым. Язларым булгансың, наз булып тулгансың, син минең сөюле язмышым. Сөюле язмышым. Хит-парадыбызның 6-нчы урынын яулаган Рафаэль Латыпов боевиклар һәм тарихи кинолар ярата. Кунг-фу һәм карате белән бәйле кинолар популяр булган чорда үскәнгә күрә, җырчы бик каты Брюс Ли иҗаты белән кызыксынган. Хәтта ул катнашкан киноларны карап, көнчыгыш көрәшнең төрле ысулларын өйрәнеп караган. Ләкин соңыннан Рафаэль әфәнде чаңгыда шуу аның күңеленә якынрак икәнен аңлый һәм кыш җитү белән ул чаңгыга баса. Музыкаль биеклекнең 6-нчы урыны һәм Рафаэль Латыпов. Bir yılmayıp qaradın, qaradın nige? Partayıp min gaşıkmın, gaşık yüzüne. Ömür ütse de, şallar tırse de, üzünü siyem, partlık jitse de. Ömür ütse de, şallar tırse de, üzünü siyem, partlık jitse de. Çeşlerime ak düşer, yıl ötken sayın. Birge canım yeşikşe, ömrünün melin. Ömür ütse de, şallar tırse de, üzünü süyen, artlık jitse de. Ömür ütse de, şallar tırse de, üzünü siyem, partlık jitse de. Turmuşubuzna
Тапшыруыбыз дәвам итә һәм без хит парадыбызның уртасына да килеп җиттек. Музыкаль биеклекнең 5нче позициясендә гүзәл җырчыбыз Алсу Әбелханова. Җырчы безнең хит парадта әкренләп булса да төгәл биеклеккә юл тота. Монда әлбәттә сезнең дә зур өлешегез бар дуслар. Чөнки бары тик сезнең игътибарыгыз белән TMTV каналының рейтинглары төзелә. Һәм әлеге рейтинглар хит парадыбызның нигезе булып тора. Алсуны әле яңадан-яңа үрләр көтә дигән ышаныч белән сезнең игътибарыгызга аның җырын тәкъдим итәбез. Сукмаклар чуалган, адреслар югалган, үзләргә үләннәр шупканнар. Тик ялгыз йөрәкләр, якын дус кирәккә, бер-берсен үзләргә чыкканнар. Өндәшәм зарыгам, кайда син тиң ярым? Сукмаклар чуалган, адреслар югалган, тик беләм дөньяда син барын. Өндәшәм зарыгам, кайда син тиң ярым? Сукмаклар чуалган, адреслар югалган, тик беләм дөньяда син барын. Язмышлар сулыга, ятларга юлыга, үкенеш яндыра бәгырне. Сукмаклар чуалган, адреслар югалган, йөрәккә бары син кадерле. Ягымлым хәбәр ит, кайда син, каякта? Сукмаклар чуалган, адреслар югалган, тик йөрәк мәхәббәт сагында. Ягымлым хәбәр ит, кайда син, каякта? Сукмаклар чуалган, адреслар югалган, тик йөрәк мәхәббәт сагында. Сукмаклар чуалган, адреслар югалган, үзләргә үләннәр шупканнар. Тик ялгыз йөрәкләр, якын дус кирәккә, бер-берсен үзләргә чыкканнар. Өндәшәм зарыгам, кайда син тиң ярым? Сукмаклар чуалган, адреслар югалган, тик беләм дөньяда син барын. Өндәшәм зарыгам, кайда син тиң ярым? Сукмаклар чуалган, адреслар югалган, тик беләм дөньяда син барын. Сукмаклар чуалган, адреслар югалган, тик беләм дөньяда син барын. Мин зур теләк белән берәр тарихи кинода төп герой ролен башкарып, барлык классик кинолардагы кебек ахырда атка атланып, кояш баткан якка юл тотар идем дип хыялларга чумды Мөнир Рахмаев. Җырчының әлеге хыяллары әлбәттә тарихи киноларга карата мәхәббәт белән бәйле. Мөнир мәсәлән 50дән артык тапкыр Гладиатор киносын караган. Ә менә татар киноларына килгәндә, аларның берсе дә Мөнирнең күңеленә хуш килмәгән.
Сеңле күзгә карап Хушлаша кебек яшьлек Күңелдә булган дәртем 18дәге кебек Мин әле яшь, утылмаган Ләкин 30га ерак калмаган Һич тә борчылмыйм, 60 булса да Яшәп рәхәт, дуслар булганда Мин әле яшь, утылмаган Ләкин 30га ерак калмаган Һич тә борчылмыйм, 60 булса да Яшәп рәхәт, дуслар булганда Шаулы дәртә яшьлегемне Һич җибәрәсем килми Ияреп яшьлек картының Күз яшьләрем тәгәри Ияреп яшьлек картының Күз яшьләрем тәгәри Мин әле яшь, 30 тулмаган Ләкин 30га ерак калмаган Һич тә борчылмыйм, 60 булса да Яшәп рәхәт, дуслар булганда Мин әле яшь, 30 тулмаган Ләкин 30га ерак калмаган Һич тә борчылмыйм, 60 булса да Яшәп рәхәт, дуслар булганда Узып барган яшьлегемне Ничек куып тотарга Кычкырам мин яшьлегемә Куша маңа туктарга Кычкырам мин яшьлегемә Куша маңа туктарга Мин әле яшь, 30 тулмаган Ләкин 30га ерак калмаган Һич тә борчылмыйм, 60 булса да Яшәп рәхәт, дуслар булганда Мин әле яшь, 30 тулмаган Ләкин 30га ерак калмаган Һич тә борчылмыйм, 60 булса да Яшәп рәхәт, дуслар булганда Мин әле яшь, 30 тулмаган Ләкин 30га ерак калмаган Һич тә борчылмыйм, 60 булса да Яшәп рәхәт, дуслар булганда Мин әле яшь, 30 тулмаган Ләкин 30га ерак калмаган Һич тә борчылмыйм, 60 булса да Яшәп рәхәт, дуслар булганда Һич тә борчылмыйм, 60 булса да Яшәп рәхәт, дуслар булганда Яшәп рәхәт, дуслар булганда Яшәп рәхәт, дуслар булганда Бүгінгі тапшыруда лидерлар ішлігін ашып жіберуші Ландыш Нигматжанова түрлі, айыруча қызық сюжетлы яки күтілмәгән финаллы кинолар ярата. Татар кинематографы дегенде жыршы қызғанышқа қаршы ул юк дей. Ләкин әлі барысы да алда деп үстәп қоя. Ландыш өзі бір қайшан да ниндидер кинода уйнарға қиялланмаған. Жыршы жырласын, актер уйнасын. Меңа театраль солянкадағы тәжірибе дә бик җитә дип көлә ул. 3-нче орын иясе Ландыш Нигматжанова сезнең экраннарда. Иркәм йөргән серле бакчаларда кызыл чәчәк алып кулыма мәхәббәткә юрап тажын
Бүген музыкаль биеклек хит парадының икенче урын яулый Ранил Нуриев, ягъни мин. Миңа калса татар кинематографын үстерергә кирәк. Әлбәттә, моның өчен бик күп ресурслар һәм бик күп көч таләп ителә. Актерлардан кала яхшы режиссерларны һәм операторларны җәлеп итү эшне уңай якка борыр иде. Бездә яхшы актерлар бар, ә менә татар кинематографы дигән горур төшенчә кызганычка каршы юк. Үзем мин Голливуд киноларын яратам. Анда профессиональ дәрәҗәдә кино төшерә беләләр һәм моңа бернинди дә ресурслар кызганмыйлар. Шуны да әйтеп үтәсем килә. Соң арада Россия кинематографында да кызыклы эшләр һәм кирәкле дәрәҗәдә профессиональ актерлар барлыкка килә башлады. Һәм бу әлбәттә күңелле күренеш, дуслар. Татар кинематографында да киләчәктә андый күренешләр булыр дигән өметтә калам һәм сезгә үз җырымны тәкъдим итәм. Минем өчен әллә ниләр эшлисең, миңа ни кирәген син бит белмисең. Теләсәң кояшны, ай йолдызларны ал, ләкин син күктә булсаң да кеше булып кал. Син генә язмышыңның түрендә, син үзең кояш, күңелеңнең күгендә. Җилкәне белән, яхшылык һәр вакыт җиңгәнен беләм. Теләсәң кояшны, ай йолдызларны ал, кайларда гына булсаң да кеше булып кал. Син генә язмышыңның түрендә, син үзең кояш, күңелеңнең күгендә. Син генә яшәй синең кебек. Теләсәң бары да синеке булыр, байлыгың, муллыгың гел ташып торыр. Теләсәң кояшны, ай йолдызларны ал, ләкин кем генә булсаң да кеше булып кал. Син генә язмышыңның түрендә, син үзең кояш, күңелеңнең күгендә. Син генә яшәй елмаеп көлеп, син ул бер генә юк бит синең кебек. Син генә язмышыңның түрендә, син үзең кояш, күңелеңнең күгендә. Син генә яшәй елмаеп көлеп, син ул бер генә юк бит синең кебек. Татар кинематографына карата минем фикерем белән килешми җырчы Иркә. Чөнки ул татар киноларын карый һәм бик нык ярата. Мөмкинчелеге булса, берәр татар киносында үзен актриса буларак та сынап карар идем. Ә менә Россия киноларында уйнарга аның теләге юк. Бер кайчан да булмас әйбер белән ни хыялланырга. Россия киносында уйный алмаячагымны аңлыйм. Ә менә татар киносында зур теләк белән уйнар идем ди Иркә. Кино өлкәсендә нинди биеклекләр яулый алыр икәне әлегә билгесез, ә менә музыка өлкәсендә ул һичшиксез лидерлар пьедесталында. Иркә бүген хит парадыбызның беренче урынында. Йыракларга киттеңме әллә очып әллә
Sandığaşım tallarda, gözlerim gel aylarda. Sandığaştay min muğlanam, sen seyeglim koylarda. Sandığaşım tallarda, gözlerim gel aylarda. Sandığaşım tallarda, gözlerim gel aylarda, aylarda. Sandığaşım dallarda müner idim aylarga, aylarga. Seni ketip yana yere qaylarda, sen qaylarda, sen qaylarda. Sandığaşım tallarda, gözlerim gel aylarda. Sandığaştay min muğlanam, sen seyeglim qaylarda. Sandığaşım tallarda, gözlerim gel aylarda. Sandığaşım tallarda, gözlerim gel aylarda, aylarda. Kışım sayri özle yürek uylarım senin hakta, senin hakta. Seni ketem koyt yanıma, kalma bağrım sen yatqa, sen kalma. Sandığaşım tallarda, gözlerim gel aylarda. Sandığaştay min muğlanam, sen seyeglim koylarda. Sandığaşım tallarda, gözlerim gel aylarda. Sandığaşım tallarda, gözlerim gel aylarda, aylarda. Менә шулай, дуслар, тапшыруыбыз ахырына да җитте. Сез үзегезне киноман дип санасагыз, кино сәнгатенә битараф булмагыз. Казанда узачак халыкара мөселман кинофестивале нәкъ сезнең өчен. Фестивальнең расписаниесен сез kazanmpmk.com сайтында таба аласыз. Ә мин Ранил Нуриев бүгенгә сезнең белән сау булашам. Пока.